Hayırlı irtə, hürmetli tamaşaçılar. Tapşırını başlap ekranlar aldına Masiyevka avılında yaşayıp gelişi hürmetli milletteşimiz Habibullin Rinat Kasımul'un şakırıp alabız. Bugün 19 sentyabr günü ol özünün 55 yaşlık matur юбилейін karşılay. Ынтылмаслык, гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Гөлнур Дәүләтшевна, улы Радик, Ленар, килене Ләйсән, оныклары Азалия, Аделина, әнисе Махида Мустафовна котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бу көнне мин тәүге тапкыр күкрәгемә татлы баламны кыстым. Олыгайгач, безгә әти-әнисенә таяныч булыр дип өметләр баглап, ак биләүгә бәйләп, шатлык итеп алып кайттым. Йөземә кызыллык китермичә ул үсте, армия сафларында да булып кайтты. Шөкер Худайга, ул башлы күзле булып, кадерле киленем белән гаиләсен корды. Бар районга да үрнәккә куярлык авыл хуҗалыгында тырыш фермер буларак эшләп килә. Бүген дә ул минем олы таянычым, терәгем, якты картлыгым, киләчәгем. Раббым, татулыкта, бер-бересен яратып, озын-озак, бәхетле килеш яшәсеннәр иде. Мин бик шат һәм горур улым өчен. Балакайым, бәгер җимешем син, сөеп биргән Ходай бүләгем. Гомер барда балам бу тормышта, мин булырмын синең терәгең. Саклап, яклап сине җил давылдан, үстердем бит назлап, яратып. Әни кеше шулай гомер буе бала диеп яши, җанатып. Бәхетле бул балам, тәүфыйклы бул, гомереңне бирсен бер Аллам. Тормышымда син бит яшәү мәгънәм, бик яратам сине багалмам. Кадерле, яраткан кеше безнең гаиләдә бүген бик матур туган көне. Безнең өчен ул чын гаилә башлыгы. Аның һәр сүзе, һәр эше дә бик мөһим булып өстен яши. Ул үзе дә бик гадел, барыбызга карата да мәрхәмәтле булып, чын ир булып яши ала. Газиз ирем, рәхмәт сиңа гомердә дә гаиләңне ким-хур итмичә яшәткәнең өчен. Мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын күреп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итеп, нык яратам. Һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Тормышта иптәш сайлапмын, 2-5-легә лайык. Буе зифа, йөзе күркәм, акылы, хылкы аек. Бүген аның туган көне, мәхәббәтемне бирәм. Аның янәшәсендә мин үз бәхетемне сизәм. Рәхмәт әйтеп бәхет телим, тигез гомер итиек. Икәү бергә алтын, бриллиант туйга барып җитиек. Сөекле әткәебез һәм ягымлы бабакаебыз. Без сине шул кадәр кишле яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тылсымлы бала чагыбыз өчен мең рәхмәт сиңа. Киләчәктә сөекле әнкәебез белән бергә яратышып яшәгез. Әткәй, син безгә бар яклап та олы үрнәк үлгесе. 2 улың да сине һәр вакытта да бик яратып хөрмәт итеп яшибез. Һәм киләчәктә сиңа охшап, синең сыман булырга телибез. Әтиебез асыл кеше, аңа карап сокланам. Исән-имин булуына шиксез Раббым шатланам. Бүген котлап туган көндә теләкләрне телибез. Синнән дә юк кадерлерәк безгә кеше дибез. Алтындай якыныбыз, матур теләкләр алдың. Безнең йөрәкләрдә әткәй иң якын булып калдың. Хөрмәтле Ринат Касымович, бар теләкләргә дә ихлас күңелдән кушылып бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә.
яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.